Хималая тау өстендә алтын бишек. Кояш йоклый һәр кич сайын шунда төшеп. Җил төн буе йоклаганын саклап тора. Тирбәтә һәм өстен башын каплап тора. Йокысыннан кояш ничек уянды исә, җил шул вакыт җилбер итеп исә бөтен дөнья буе китә. Тарыгыз ди, уянырга вакыт җитә. Торып чыккач шул бишектән кояш агай, анда кереп йоклый инде энесе Ай. Йоклый шунда йолдызлардай иелешеп, оядагы йоклап яткан кошчыклардай. Каты йоклап Ай бишектә мәгърибкәчә. Торып чыга, көлеп җиргә нурын чәчә. Кояш һәм Ай, ике туган агайыны, менә шулай дустылык берлән нәүбәтләшә.